Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Әлеге факт бойынша Россия Федерациясы Жинаятлар кодексінің 228 маддасы бойынша жинаят іш қозғатылды. Қазіргі уақытта тексеру бара. Тыйылған йөк. Әлмәттә яшәүче ханым наркотиклар белән тоткарланган. Түбән Мактама бистәсе 8 март урамда яшәүчеләр әйтүенчә, әлеге ташландык урынга инде берничә ел. Монда инде берничә мәртәбә янгын чыкканы да булган. Шуңа күрә яшәүчеләр бүген куркалар һәм шушы урында яңадан янгын чыкмаса иде диләр. Каравыл, коткарыгыз. Түбән Мактамадагы бер урам чүплеккә әверелә. Biz dörtәү килдек, ике бала белән һәм әбисе белән. Бик кызык күзгә. Балалар мені күрмиләр дә. Зур рәхмәт. Гаилә ритмы. Әлмәттә традицияләрне ныгытуга багышланган фестиваль узды. Әлмәттә яшәүче хатын-кыз сумкасында тыйылган маддәләр табылган. Наркополицейскийлар мәк оператив профилактик операциясе кысаларында 48 яшьлек ханымны тоткарлаганнар. Билгеле булганча, хатын-кыз элек хөкем ителгән булган, ләкин төзәтү юлына басмаган. Тулырак Ахмәтҗанова материалында. Наркотиклар әйләнешен контрольдә тоту бүлеге оперативниклары 48 яшьлек ханымны оператив профилактик рейд вакытында тоткарлаганнар. Хатын-кыз сизелерлек дулкынланган һәм билгеле булганча юкка түгел. Шәхси тикшерү вакытында оның сумкасында шекле маддәләр белән 2 полимер пакет тапканнар һәм шундук экспертизага җибәргәннәр. Тикшерү нәтиҗәләре әлеге хатын үзе белән наркотиклар йөрткәнен раслый. Криминалистлар 2 граммнан артык мефедрон, ярты грамм метилэфедрон, шулай ук марихуана барлыгын ачыклый. Әлеге факт бойынша Россия Федерациясы Жинаятлар кодексінің 228 маддасы бойынша жинаят іш қозғатылды. Қазіргі уақытта тексеру бара. Ахмәтҗанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Изолента, да? Внутри изоленты. Биш кеше халак була, 6 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре ала. Узып китү кагыйдәләрен бозган машина йөртүчеләр гаебе белән барлыгы 6 юл транспорт һәлакәте теркәлә. Бу агымдагы елның 7 аенда Әлмәт районының каршы як полосага чыгу белән бәйле кайгылы статистикасы. Административ хокук бозуларны профилактикалау һәм булдырмау максатында 13 августтан 26-сына кадәр республикада каршы полоса профилактик чарасы үткәрелә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре белән чираттагы рейдка Алсу Нуриева да чыкты. Тимер юл кишуында яки аңа кадәр 100 метр аралыкта узып китү юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның иң куркыныч очракларының берсе. ВАЗ-2114 автомобиль йөртүчесе моны белә, ләкин үз гамәлен эштән соң аруы, шуңа бәйле рәвештә өйгә ашыгуы белән уртаклаша. Әлмәттән авылга кайта идем. Булай инде так получилось. Ладно. Может, не надо. Ничә ел машина артында йөрисез? 2 ел машина артында йөрим. Эштән соң Эштән соң кайта идем. Һәм обгонны ясадым. Не положено урында. юл йөрү кагыйдәләрен бозып, машина йөртүчеләр үзенекеңне түгел, башкаларның да гомерләрен һәм сәламәтлекләрен куркыныч астына куя. Статистика буенча каршы хәрәкәт өчен билгеләнгән полосага чыгу фаҗигале нәтиҗәләргә китергән юл транспорт һәлакәтләренең иң еш сәбәбе. Торак пунктлардан читтә тизлек режимы гадәттә югарырак, шуңа автомобильләр бәрелешү нәтиҗәләре дә авыррак була. Тыйылган урыннарда каршы полосага чыгу юл транспорт һәлакәтенә һәм үлемгә китерүче иң авыр юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу булып санала. Ел башыннан шул сәбәпле 112 авария теркәлгән республикада. Анда 58 кеше вафат булган, 172се яраланган. 2 сәгать дәвамында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре куркыныч узып китү фактларын теркәү өчен районның төрле як трассаларында булды. Прежде чем начать обгон,
Юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә маневр башланганчы машина йөртүче үзе барырга җыенган хәрәкәт полосасының узып китү өчен җитәрлек ераклыкта буш булуына һәм юл хәрәкәтендә башка катнашчыларга комачаулык тудырмаячагына инанырга тиеш. Узып китү тыелган юл билгесе гамәлдә булган зонда, шулай ук тоташ билгеләү линиясе булганда, тау башында, куркыныч борылышларда һәм күз күреме шикләнгән башка участокларда узып китү тыела. Также в конце подъема на опасных поворотах и на других участках с ограниченной видимостью обгоны запрещены. Тыелган урында каршы як полосага чыккан өчен 7500 сум күләмендә штраф яки 4 айдан 6 айга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү каралган. Юл кагыйдәсен бозу тагын кабатланса, автомобиль йөртүче транспорт чаралары белән идарә итү хокукыннан 1 елга мәхрүм ителә. Каршы як полоса оператив профилактик чарасы 13 августта старт алды. Бу вакыт эчендә машинаны узып китү кагыйдәләрен бозуның 26 очрагы теркәлгән. Алсу Нуриева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Түбән Мактама бистәсендә яшәүче 83 яшьлек Владимир Дергачев безнең телекомпаниягә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренчә 8 март урамында еллар дәвамында чүплек үсә һәм киңәя. Җирле яшәүчеләр башкаларның калдыкларын үз эшләре белән җыештырудан органнар һәм хакимияттән участокта масштаблы чистарту үткәрүне сорыйлар. Все бревна доски там под травой там все заросшее. Пойдем сюда. 83 яшендә Владимир Дергачевны 8 март урамында урнашкан йорты янындагы төзек территория урынына көн сайын күңелсез картина каршы ала. Торак йортлар янында еллар дәвамында стихияле чүплек үсә. Владимир Валентинович тәртипне ярата. Шуңа күрә бу чүплек аңа тыныч яшәргә мөмкинлек бирми. Вот своими силами возьмем, уберем, пойдет. А тут же вот все. Вот все эти все там заросшее. Вот сейчас как убирать? Куда убирать? В контейнер, спросил у администрации поселка. Оштрафуют. В контейнер маника нельзя. Куда я повезу? Ну куда я повезу? Большого контейнера там в Мактаме нет уже давно, его убрали. Бистәнең 8 март урамында яшәүчеләрнең сабырлыклары соңгы чиккә җиткән. Кешеләр һәр даим өмәләр оештырып территорияны чистарталар. Ләкин махсус җиһазларсыз еллар дәвамында урнашкан зур калдыкларны җыештырып бетерү мөмкин түгел ди алар. Намуссыз яшәүчеләр монда үзләренең көнкүреш калдыкларын ташыйлар. Участокны антисанитар урынга әйләндерәләр, ди Нина Елисеева. Нам бы нужна машина. Безгә машина бүлеп бирсәләр, без бу чүплекне җыярга булышыр идек. Бер тапкыр өмә ясасак, әлеге урын тәртипкә килер иде. Бу участокларда яшәүчеләр үлеп беттеләр инде. Аларның хәзер азагын табып булмас. Ә безнең бу пычрак янында яшисе килми. Гараж один. И все это никому не нужно, оно бесхозное стоит. Түбән Мактама бистәсе 8 март урамда яшәүчеләр әйтүенчә, әлеге ташландык урынга инде берничә ел. Монда инде берничә мәртәбә янгын чыкканы да булган. Шуңа күрә яшәүчеләр бүген куркалар һәм шушы урында яңадан янгын чыкмаса иде диләр. Ләкин чүплек кабат янар дип куркып яшәү дә эш түгел, дип зарлана халык. Әлеге урамда яшәүчеләр башкарма комитетка биредә капиталь механикалаштырылган җыештыру үткәрү, чүпне чыгару һәм бу территорияны контрольдә тотуны сорый. Без үз чиратында бистә хакимиятенә бу рөхсәтсез чүплекне бетерү планына кертү үтенече белән мөрәҗәгать җибәрдек. Ничего не сделаешь. Бу участок шәхси милектә. Халык бу проблема белән миңа килде. Экологик көзгө өмә үткәрергә булдык. Түбән Мактама пост советы депутатлар ярдәме белән махсус ярдәм күрсәтәчәк, техника бүлеп бирәчәк. Алсу Ахмаджанова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Миңлебай газ эшкәртү заводының 70 еллык юбилейына багышланган чаралар кысаларында эш буын очрашуы узды. Бу чара предприятиенең ветераннарын, хәзерге хезмәткәрләрне һәм яшь буынны берләштерде. Кунаклар предприятиенең төп объектлары һәм технологик корылмалары белән танышты. Максат буыннар дәвамчылыгын ныгыту һәм бәхәссез тәҗрибә тапшыру. История нашего завода началась в 1953 году, когда Министерство промышленности страны было принято решение построить в центре Ромашкинского месторождения Миңлебаевский газоперерабатывающий завод. Татнефть газ эшкәртү идарәсендә 1200-дән артык пенсионер исәпләнә. Юбилей тантаналары кысаларында инде 400 ветеран үз туган цехларына килеп хезмәттәшләре белән очрашты. Алда тагын 3 шундый очрашу планлаштырылган. Появилась такая возможность посетить свои рабочие места.
Үз эш урыннарыбызга килеп, яшьләр белән оралашып, заводның ничек яшәвен, яшьләрнең ничек эшләвен белергә мөмкинлек туды. Күпләр 20 елдан артык очрашмаган, пенсионерларның күзләре балкый. Бу очрашу остазлык мисалы, буыннар дәвамчылыгы. Ветераннар үз балаларын, оныкларын күрә. Безнең заводта бик күп династияләр бар. Поколений. Даже ветераны, которые приходят на свои рабочие места и даже на такие встречи, они же видят своих детей, даже многие своих внуков. У нас на заводе очень много династий. Рәхим Рәсихович Миңлебай газ эшкәртү заводына үз гомеренең 46 елын багышлаган. Хезмәт юлын 1979 елда инженер-механик булып башлаган. Мастердан цех начальнигына кадәр юл үткән. Барысына күрештек, потому что күбесе монда үз вакытында мин эшләгән чакта эшкә урнашкан кешеләр. Менә алар белән күрештек, сөйләштек, исәнләштек дигән кебек. Шуңа күрә бөтенсе бик довольны калдылар. Рәхмәт аларга. Үз вакытында мине поддержать иттеләр, подводить итмәделәр. Мондый очрашулар буыннарның бәйләнешен, предприятиенең тарихын күрсәтә. Завод үткән тәҗрибәгә һәм яшьлек энергиясенә таянып үсүен дәвам итә. Кичә Әлмәттә гаилә ритмында фестивале узды. Кунаклар өчен иҗади остахана, интерактив мәйданчык һәм төрле активлыклар оештырылган иде. Чараның максаты традицияләрне ныгыту һәм буыннар арасында бергә вакыт уздыру мөмкинлекләрен булдыру. Чарада безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Фестиваль кунаклары менә шундый робот эт каршы алды. Бәйрәм мәйданчыгы зур иҗат остаханасын хәтерләтте. Яшь кунаклар һәм аларның әтиеннәре өчен интерактив мәйданчыклар эшләде. Балалар анда фантазияләрен җигеп кенә калмыйча, яңа күнекмәләр дә үзләштерә алды. 3D ручка, гипс декоры, значоклар ясау, нәниләр төрле активлыкларда үзләрен сынап карады. Әтиенләре аларга ярдәм итеп торды. Чарада гаилә традицияләрен ныгытуга аерым басым ясалды. Оештыручылар сүзләренчә, нәкъ менә шундый мизгелләрдә әтиенләр һәм балалар уртак эш белән мәшгуль булганда, еллар буе саклана торган җылы истәлекләр туа. Эльвира Арсланова бу фикер белән тулысынча килешә. Шуңа буш вакытын балалар белән бергә уздырырга ярата. Ике балага да бик кызык, 3 яшьлеккә дә, 5 яшьлеккә дә бик кызык. Күп мастер-класслар бар. Без менә икенчесендә катнашабыз инде. Без дүртәү килдек, 2 бала белән һәм әбисе белән. Бик кызык күзгә. Балалар мине күрмиләр дә. Зур рәхмәт. Аделина Софиулина бәхет гади нәрсәләрдә бергә вакыт уздыру, иҗат итү һәм бер-берең белән җылылык уртаклашудан гыйбарәт ди. Шуңа үзе дә сеңлесе белән теләп остаханәләрдә катнаша. С сестренкой пришла сегодня бүген. Без открытка ясадык. Фигуркалар буны разрисовывали. Вот. Миңа ошый бу мероприятие. Килдем, еще раз бы пришла бы. Фестиваль кысаларында шулай ук бергә бәхетле проекты зонасы да эшләде. Кунаклар программаның мөмкинлекләре белән танышты. Теләүче парлар шунда ук теркәлү узды һәм уртак мавыгулар формалаштыруга ярдәм итә торган сертификатлар белән бүләкләнде. Проект инде 3 ел эшләсә дә, 1 августтан анда үзгәрешләр бар. Он у нас реализуется уже 3-й год. Бергә бәхетле проектын 3 ел гамәлгә ашырабыз, әмма күптән түгел генә без грант акчаларын оттык һәм мөмкинлекләребез киңәйде. Без пар эшендә берәү генә булса да 18 яшьтән 35 яшькә кадәрге катнашчыларга 13 очрашу мөмкинлеге бирәбез. Того, что мы предлагаем нашим участникам от 18 до 35 лет получить 13 свиданий. Барлык теләүчеләрне кайнар үләнле алма өстәгән чәй белән сыйладылар. Шулай ук аларга маршмеллоу һәм менә шундый тәмле алмалар бирделәр. Фестиваль Татарстанда җәй проекты кысаларында узды. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.